Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 37-20 йортында подвалдан нәрсә ачарга җыеналар. Шәһәрдәшләр моның белән килешми. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Пенсионерларга инсульт турында сөйләделәр. Йөрәк кан тамырлары ауруларын булдырмас өчен нәрсә эшләргә Гүзәл Габдуллина ачыклады. Иҗат кешеләре тәҗрибә алышты. Чаллыда педагог рәссамнарның бөтен Россия конференциясе үтте. Бүген Халыклар дуслыгы проспектында яңа асфальт сала башладылар. Исегезгә төшерәм, сентябрь башында Мәскәү проспектына якын участокта коллектор төзекләндерү эше башланган иде. Юлны яптылар, шәһәрдәшләр биредә кеше эшкә бара һәм эштән кайта торган вакытта бөкеләр барлыкка килүдән авария куркынычы ихтималыннан зарланды. Ярчалы җылылык шелтәрләре предприятиесендә аңлатуларынча, биредә коллектор авария хәлендә иде. Бүген юлны тәртипкә китерү эшенә Камдорстрой юлчылары алынды. Дружба народов, проспект Московский перекресткында пересечка козалган иде бір айлык. Сегодня мы начали свою работу, до вечера закончим и будет наверх все покрыто уложено до вечера и откроем движение. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына 37-20 йортында яшәүчеләр шалтыратты. Алар веб-блогында подвалны арендага бирергә җыенулары белән килешми. Подвал хуҗасы барысы да закон нигезендә дип ышандыра. Конфликт турында тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Подвалны аларның ризалыгы буенча сату белән 37-20 йортының веб-блогында яшәүчеләр килешми. Проблема подвал хуҗасында ремонт ясый башлагач тагын да кескенләшкән. Шәһәрдәшләр биредә ни дә булса ачуларына каршы. Он мне сказал: я не знаю, я просто отремонтирую это помещение и буду искать предпринимателей, которые у меня возьмут его в аренду. На что мы категорически против этого. Подвалны йортны куллануга тапшырганда ук саткан булганнар. Шәһәрдәшләр беренче чиратта аны биредә яшәүчеләргә тәкъдим итәргә тиешләр иде дигән фикердә. Подвалда нәрсәдә булса ачуларын теләмибез, потому что безгә әйтүче булмады, бездән сораучы булмады. Без бу домда инде яшибез и без против. Без телефон буенча подвал хуҗасы белән элемтәгә кердек. Аның сүзләренә караганда барысы да закон нигезендә. У меня все замечательно, все документы на собственность, на право владения этим помещением у меня все отлично. И комиссии у меня туда приезжали. Телефоннан сөйләшү вакытында подвалның хуҗасы мин йортта яшәүчеләр белән теләсәң инде әңгәмәгә әзер дип белдерде. Аның сүзләренә караганда бирдә бернинди саунада кальян тарту өчен урында булмаячак. Подвал чыннан да йортны куллануга тапшырганда сатылырга мөмкин. Әгәр ул алдан ук аерым бина буларак төзелсә һәм кадастр номеры бирелсә. Ул очракта хуҗа башкалар шикелле үк үз милке белән үзе теләгәнчә идарә итә ала. Если они делают все в соответствии с законом, нету опасности для жильцов, то они могут делать там все, что хотят. И предоставлять информацию жильцам они не обязаны. Но если у жильцов есть сомнения, пусть они обратятся в прокуратуру, чтобы была проведена проверка, что там все в порядке. Если это помещение будет использоваться под аренду, допустим, под торговлю и так далее, это не вредит жильцам дома, соответственно, это все будет абсолютно законно. Шәһәрдәшләр үз йортларындагы подвал өчен ахыргача көрәшергә җыеналар. Алар инде прокуратурага һәм торак инспекциясенә мөрәҗәгать иткән. Шушы көннәрдә җавап килергә тиеш. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең нидә булса проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Казан табиблары Чаллы пенсионерларына инсультны һәм йөрәк кан тамырлары авыруларын кисәтү турында сөйләде. Очрашу пенсия фонды идарәсе бүлегендә узды. Исегезгә төшерәм, узган ел нәтиҗәләре буенча Чаллыда нәкъ менә йөрәк кан тамырлары авыруларыннан үлүчеләр саны күбрәк 46% тәшкил итә. Кеше улгайган саен инсульт булу ихтималы да зуррак. Аеруча ир-атларда мондый диагноз ешрак очрый. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә.
Залда үз сәламәтлекләренә битараф булмаучылар җыелган. Ольга Ермакова белгечләрдән киңәш алыр өчен килгән. У меня муж сейчас лежит в больнице, и как раз инсультом, второй раз. И поэтому у меня уже вот такой не просто интерес, а интерес вот очень личный, очень нужный. Табиб-неврологлар йөрәк кан тамырлары ауруларына кагылышлы иң мөһим мәгълүмат белән бүлеште. Бу белемнәр һәркемгә кирәк. А кто-то знает первый признак инсульта? Как распознать человека, у которого случился инсульт? Вот, все правильно. Вы должны попросить человека улыбнуться. Вот он вам улыбается, видите, что у него складка носогубная куда-то съехала. Она не расположена симметрично. Вот на лице четко видна асимметрия. Пенсионерлар алдында Деола физкультурасы инструкторда чыгыш ясады. Ул инсульт кичергән пациентлар белән эшли. Төп дару хәрәкәт ди белгеч. Ул кан әйләнешен яхшырта. Силовые упражнения и упражнения на движение. Вот движение в первую очередь нужно. Силовые, конечно, нужно избегать. Самым золотым видом спорта зимой считается лыжная ходьба, потому что в нем участвует полностью все тело, все мышцы. Вот. Летом лыжная ходьба хорошо меняется на скандинавскую ходьбу. Пенсионерлар арасында мондай очрашулар еш уза, алар экология темасына да лекциялар тыңлады. Шулай да өлкәннәрне иң кызыксындырганы ул сәламәтлек. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шоллыға бүтін Россиядан педагог рәссамнар келді. Мақсатлары 2-ші сәнгат мәктәбендә оештырылган ил күләм конференцияда катнашу. Инде 3 ел әлеге уку йорты базасында сәнгат мәктәпләрендә эшләүче педагогларның халыкара берлегенең Татарстан бүлекчәсе эшли. Конференциядан Ләйсән Ханова сюжеты. Конференцияның пленар өлеше башланганчы, анда катнашучылар чаллы педагоглары иҗаты белән танышты. Бирдә нинди генә столар юк. Кемдер бизәнү эшләнмәләре ясый, кемдер балчыктан матур сыннар тудыра. Әмма Наилә Сабирова кайын тузы белән шаккатырды. Педагог әйтүенчә, материалны урманда уган агачлардан җыеп кайта. Аннары аны чистартып, тосмаларга бүлә, матур эшләнмәләр иҗат итә. Курчакка бер ике көн кирәк. Менә бу бик катлаулы курчак түгел. Менә шушы курчак белән чагыштырсак, бу курчакка күбрәк вакыт бирелә. Чөнки монда менә шигелгән, чигү элементлары бар, тегү элементлары бар. Педагог рәссамнар халыкара берлеге 15 меңнән артык иҗат кешесен берләштерә. Аның Татарстандагы җирле бүлекчәсе 2-нче сәнгать мәктәбендә урын алган. Шалда 4 сәнгать мәктәбе эшли. Анда 1500дән артык бала белем ала. Вопрос в том, где живут интересные, отзывчивые и творческие люди. И вот когда это объединяется именно вот так, вот не бюрократически, да, а именно вот объединение хороших творческих людей, оно получается гораздо живее и интереснее. Поэтому я очень благодарна Набережным Челнам, что они нам подарили такую живую, интересную работу. Конференция 2 көнгә исәпләнгән. Иртәгә кунакларны Алабуга шәһәренә кызыклы сәяхәт көтә. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдәшләрне диктант язарга чакыралары чаллы, зур этнографик диктант Бөтен Россия акциясына кушылачак, чара 2 ноябрьдә оештырыла. Акция халык бердәмлеге көненә багышланган һәм Россия Федерациясенең һәр субъектында бердәм вакытта сәгать 10-да узачак. Диктант язу мәйданчыгы Мулла Нур Вахитов исемендәге 2-нче гимназиядә булачак. Диктантны теләгән һәркем яза ала. Чаллыда масштаблы акция 2-нче тапкыр үткәрелә. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. 2016 елда диктант нәтиҗәләре буенча үткәрелгән анализ негізінде Татарстан Республикасы Россия буенча ең яхшы нәтиҗә күрсәтте. Ең югары уртача балл 100-дән 81,5-ны тәшкил итте. 2017 ел нәтиҗәләре буенча Татарстан баллар саны буенча лидерлар өчлегенә керде, 2-нче урынны алды. Хәзер реклама мәгълүматы автомобильле буласыгыз киләме? Бу бик җиңел. Чаллы икмәгенең большой куш дип исемләнгән акциясында катнашучылар шулай ди. Исегезгә төшерәм, акция 3 этапта үткәрелә. Беренче Kia машинасы бу елның җәендә уйнатылды. Хәзер 2-нче этапка нәтиҗә ясадылар. Бу ел автомобиль иясе кем булды? Алдагы сюжетыбызда. Большой куш акциясының 2-нче сезоны 1 июльдән 30 сентябрьгә кадәр Чаллы икмәге сәүдә йортының барлык кибетләрендә дә үткәрелде. Төп приз Kia Rio New машинасына Фәридә Сафиуллина ия булды. Шәһәрдәш сүзләренә караганда, ул ахырга кадәр бу тышка ия булуына ышанмаган. Аны тапшыру тантанасы Kia Rioның яңа салонында үтте. Бу миңа көтелмәгән бик шатлыклы хәбәр булды. Мин бик шатмын. Моңа кадәр минем отканым юк иде. Бу беренче тыш бик кыйммәтле бүләк бу миңа. Автомобильдән тыш акция дәвамында 4 телевизор, һәрберсендә 4000 бонус белән 8 важен каждый бонус картасы утырга мөмкин иде. Призларны атна саен тапшырдылар. Гел ышанмаганым. Телевизор чыкты дип әйткәч тә, ышанмыйча гына бардык.
Шуңа баргач белгәч инде бигрәк тә бик сөендек. Хороший персонал, очень хороший ассортимент в магазине. Мы очень довольны. Подарили подарок, а так вообще мы выиграли 4000 бонусов. Благодаря организаторам будем дальше участвовать в третьем туре. Шоллы икмәгеннән Большой Куш акциясында һәркемнең катнашу мөмкинлеге бар. Аның 3нче сезоны дәвам итә. Катнашу өчен важен каждый бонус картасы буенча 500 сумнан да ким булмаган суммага Шоллы икмәге кибетләрендә әйбер сатып алырга кирәк. Бәлки нәкъ сез яңа Kia Rio автомобиле иясе булырсыз. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Артистлар күп, ләкин ул берәү. 1 ноябрьдән 5 ноябрьгә кадәр Яр-Чаллыда Сарасадыкова концертлар залында Салават Фатхетдиновның 30-нчы сезон юбилей концертлары башлана кичке сәгать 7-дә.